Assalamu алейкум, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul andagы yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tugan yer topshiruğini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarilishda sifatli etib әзерлейін desang, ishni tez tut. Aqsu agro xo'jaligida Shulung'aydan mexatriyat uyushtirganlar. Bərəngələr tişilib chiqdi. Onun tüp düşmanı Kolorado qınğızın ximiyadan boshqa jingib bo'lamı? Sirlarini Go'zal Husaynov ochar. Attan qo'rqmasqa ham uni nishig etib o'zingga bo'ysundirırga. Qozonda ponida yuru ham konkur bo'yicha yarışlar uzdi. Bizalgan otni motoblok arbasi olishtirib, avullarda jirbiyu ham bayram ruhi bilan sug'orilgan sulga jiyu yillar boshlandi. Bugungi topshiruqning tüp temalari ana shular. Быйылгы жайны кызы була дип фаразлаганнар иде. Көннәр киресенчә сүрәнләнде. Төннәрен температура 10 градуска гына кала. Җылылык юк икән, димәк үсемлекләрнең үсү процессы да акырыная дигән сүз. Моның шулай икәнен күп еллык үлән кырларына карап та чамаларга була. Узган атнада республиканың шактый хуҗалыклары синаж салырга кириште. Бүгенгә барлыгы 80 мең гектарга якын мәйданда күп еллык үләннәр чабылган. Алардан 300 мең тоннага якын синаж салып куйганнар инде. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме Аксубай районында булып кайтты. Кырлардагы люцернаның үсешен артык мул дип бәяләп булмый. Аларны күргәч 2008 ел искә төште. Алексеевский районының Речной авылы янәшәсендәге кырда 4нче модель Жигули машинасының түбәсе күренмәй иде. Шуннан бирле андый уңышны күргән булмады. Агроинвестка караган Аксу агро хуҗалыгында люцерна чәчәккә бөрленгән инде. Шуңа да аны Аксумга бай вакытында тиз генә җыеп алырга киришкәннәр. Дөрестән дә эшне тиз тоталар. Ничек итеп? Монысын киләсе видеозманы караганнан соң белербез. Яз иртә килде дә. Үләннәр үсәр вакытта әзрәк карау да салкыннарда тиденде аларга. Бу кырдагы люцерна 2нче ел уңыш бирә. Быелгысын артык мактап та, салып таптап та булмый. Уртача дип бәяләргә булады Илнар Җамалетдинов. Шамалы егет, 1нче ел гына күп еллык үләннәр чабуы түгел. Мин мәктәпне бетерүгә авыл хуҗалыгында баштан терлекче булып эшләдем, аннары тракторист булып эшләдем инде. Менә бу крон дигән касилка инде. Хәзер 3нче ел эшлим моның белән. Нормасы 45 гектар. Biz 50-55 гектар эшлибез. Биеклеге бит инде безгә кичек кушкан шулай 10 см калдырып чабабыз икенче куска. Тизрәк награк үсеп китсен өчен. Илнарга ат казанган исемен юкка гына бирмәгәннәре күренеп тора. Техниканың төзеклегенә бик җитди карый ул. Үләнне чаба торган пычакларын даими туктап тикшереп тора. Безнең белән сөйләшкән арада да софтан чыккан ике пычакны тиз генә алыштырып куйды аны. Авыл хуҗалыгы Илнар кебекләр кулында бүген. Зарланырлык түгел, Аллага шөкер. Бар да бар. Эшләгән кешегә бар да бар инде. Бүтән мөмкинлекләр дә бар. Аксу агро хуҗалыгы кырларындагы күп еллыкларны ягуда 4 чапкыч катнаша. Алар агрофирмада төзелгән мехатрияттың бер өлеше. Алар яккан үләнне калганнар җыеп, туратып, синаж базларына озата. Чабылган шәбеннәр егәрле комбайннар өчен бик юка. Шуңа да аларның берничәсен берләштерергә туры килә. Агроинвест компаниясе генераль директорының басары Юрий Лапин сүзләренчә, мехатрият оештырып эшләүе отышлырак икән. Бер отряд 3 хуҗалыкны терлек азыгы белән тәэмин итә. Во-первых, чтобы было единообразие при заготовке кормов. Управлять в одном месте всегда проще. Беренчедән, булай идарә итүе уңайлырак. Отряд тизрәк эшли. Узган елны мәсәлән без бер юлы 2 чокырны тоттырып бардык. Бер урында эшне тиз арада тамамлап, икенче кырларга күчәбез. Аерым эшләгәндә һәрбер хуҗалыкта берәр комбайн эшли иде. Ул ватылса, эш туктый дигән сүз. Отрядта 3 комбайн, берсе ватылса да эш тукталмый, дәвам итә. Аксу агро хуҗалыгында тагын 1000 гектарда күп еллык үләннәрне җыясылары калган. Биредә аларның гомум мәйданы 4000 гектар. Быелгы язны да җәй башында күп еллык үләннәр өчен уңай килде дип әйтеп булмый. Сакчылык белән эшләү кирәк егетләргә. Год тяжелый, сразу скажу, потому. Ел авыр килә. Ниятләгәнчә 1 гектардан 3 тонна уңыш алу хыялда гына калды. Чынлыкта тонна ярым уңыш җыела. Бөтен өмет шул күп еллыкларның 2нче, 3нче катында инде. Һава шартлары уңай булса, бәлки 4нче тапкырда чабып булыр әле. Барыбер куелган планны үтәргә кирәк. Сыерга бит уңыш аз булды дип аңлатып булмый. Сүз дә юк. Әле алдагы көннәрдә ни буласын берәү дә тәгаен генә әйтеп бирә алмый. Шуңа күрә терлекчелектә запассыз эшләүнең нәтиҗәләрен күргән булды бит инде. Аксубай районы буенча 50% запас терлек азыгы бар әле диделәр. Шулай да булган мөмкинлекне тулысынча кулланып азык әзерләү бурычын куйганнар. Безнең барлыгы район буенча 9000 артыграк многолетка
Шуның 3000 пешәнгә, 6000-нан артыгы сенажга инде. Бүгенге секингә безнең 3500 тонна сенаж әзерләнде, 1000 тонна пешән. Пешәнне инде пока фермерлар әзерләп башлады. Крупныйлар пока сенаж белән инде. Әлбәттә, терлек азыгы әзерләүчеләрнең максаты күләм белән генә шикләнми. Иң мөһиме, аны сыйфатлы итеп әзерләү. Моңа ирешү өчен хәтта куәтле техникаларны да туктатып торырга туры килә кайчак. Безнең бу Аксуагрда аларның үзләренең лабораториялары бар. Менә әле без барган кырда да кетип торалар. Влажность буенча инде теге вакыты җитмичә алмыйлар. Комбайннар бас тора, пока влажность өлгермичә тотынмыйлар нигә. Сенажга салырга инде. Бу яктан контроль яхшы кишле. Иске Ибрай авыл янәшәсендәге терлекчелек комплексы мөдире Сәгыйд Җәләлетдинов безнең яңа килгәнче кайткан сенажны тагын бер кат тикшерергә өлгергән иде инде. Менә әле тикшерепкә килдем. Болай сухое вещество 48, пока нормальный. 2 сәгать сайын тикшереп торабыз сухое веществога. Әгәр ни икән, әзгә юешләнә башлый, уже туктатабыз. Стоп дойканда бер икенигә туктый. Күрәсез, биредәге базларны кичкенә дип әйтеп булмый. 1600 һәм 2400 тонна сенаж силос сыйдырышлалар. Мехатряд ярдәмендә аларны 3 көндә тутырып каплап куялар. Технология шуны таләп итә. Бу базга бигенде кадәр 1000 тонна зеленый масса керде. Әле тагын бер 600 тонналап керер дибез. Кайчан башладылар бу базны кичә? Икенче көнне башладык. Беренче көн кул салып, ички якта икенче көнне башладык. Яңгырлар әзгенә мишәт иткән факта әзгенә таткалык булды. Ну, бүген тутырып бетеребез, наверное, төнгегә. Азык әзерләү үзәге Норлат районында. Ул үзәккә сенаж белән силосны моннан ташыйлар. Аны яхшылап баланслаганнан соң кире мондагы сыерларга алып кайтып ашаталар. Узган елда азыкны сыйфатлы итеп әзерләгәч, быел да бузылмаган әнә. Именно моны качествосына карап, качествосы яхшы икән, терлекләрнең сете була, безнең киләчәктә акча була. Шулай дим әле. Сатуга 36 тонна китә көн сайын. Былай 1400 баш терлек башы, сыер башы. Шуның 1200-се саула. Ихтияҗ безнең теге бер сыер башына 41 әмлек азык бер әмлек әзерләр өчен безнең 11000 тонна артык пешән кирәк, 42000 тонна сенаж, 41000 тонна силоз инде культуралар. Менә шундый план безнең бенисекендә. Терлек азыгы әзерләү чорын белгечләр иң җаваплы чор дип бәяли. Чөнки малларның продукция бирүчәнлеге генә түгел, сәламәтлеге дә азыкка бәйле. Шуны онытмасак иде. Күмәк хуҗалыклар, фермерлар пешән әзерләүгә кереште инде. Ә менә авыл кешесе ашыкмый әле. Хәер, эшләре җитәрлек, бәрәңге чөбе күтәрелеп килә. Анысына түзәрдә идең, Колорадо коңгызыда яңа тишелгән бәрәңгегә йомырка салып өлгергән. Аларын да агуларга кирәк. Кызганыч, Колорадо коңгызына каршы торуның башка ысулларын белмибез. Аны утыртыр алдыннан эшкәртү дә көткән нәтиҗәне бирми хәзер. Аннан соң да җәй буе 3 мәртәбә агу сибәргә туры килә. Үз бакчаңда экологик яктан чиста итеп үстерәсе килә бәрәңгене һәркемнең. Алай итеп үстерү мөмкин эшме соң? Быел хәбәрчебез Гүзәл Хөсәенова бакчасында шундый тәҗрибә ясап карамакчы. Ничек итеп? Анысын белү өчен әйдәгез аның үзен тыңлап карыйк. Бәлки сез дә бу ысулны кулланып карарсыз. Бәрәңгене утыртыр алдыннан агуламадык. Менә беренче нәтиҗәләр. Сабагы әле тишелеп кенә килә, инде төп сайын диярлек 2-3 Колорадо коңгызы утыра инде йомыркасында салып өлгергәннәр. Әллә инде химия сиптерергәме дигән уйлар да керә башка. Яңа бәрәңгедә аның изе дә калмый дип язалар бит. Ләкин шик бар. Шуңа күрә башка юллар эзләп карарга булдым. Әлбәттә, сиптергән агуның яшь бәрәңгегә ничек тәэсир итүе һәркемне борчый. Барыбызның да үз бакчасында икенче икмәкне экологик яктан чиста итеп үстерәсе килә. Бүген агу химикатны алыштырырлык зарарсыз препаратлар бармы соң? Бу хакта галимнәр нинди фикердә? Шундый уйлар белән Казан дәүләт аграр университетына юл тоттык. Гомуми игенчелек һәм үсемлекләрне саклау кафедрасында бу турыда күптән уйланалар булып чыкты. Шактый эштә башкарырга өлгергәннәр инде. Ни дисәң дә, табигать бу коңгызны төрле шартларда да исән калучан итеп яраткан. Жук на зимовку может уходить на глубину до метра. Коңгыз кышлыкка 1 метр тирәнлеккә төшә һәм шартлар уңай булмаса, 3 ел буе йокларга мөмкин. Ул бәрәңгенең яфрагын, сабагын ашый. Әндә солонин агуы бар. Шул сәбәпле Колорадо кортында курчакларын да кошлар ашамый. Тагын бер исән калу юлы үсемлектә бер юлы йомыркалар, кортлар һәм коңгызлар да була. Йомырка белән кортка каршы препаратлар күп, ә коңгызны җиңүе кыенрак.
Нет естественных врагов. Бездәге файдалы бөҗәкләр арасында аның табигый дошманнары да юк. Ә бер ана кыңгыз 1500 йомырка салырга сәләтле икәнен исәпкә алсак, үрчү процессы бик тиз бара. 20 гасыр ахырларында бензин я керосин салынган чилеккә бәрәңге сабагыннан корт кыйып йөргәнне яки атна саен агу сибүләрне күпләр хәтерлидер әле. С появлением в начале 2000-х годов 2000 елларда неоникотиноид нигезендә эшләнгән яңа инсектицид чыккач, эш җайланды кебек. Бу агу үсемлек буенча өскә менә, корт агулы яфрак ашый һәм үлә. Тик бу препаратлар бал кортлары өчен зарарлы, ә Колорадо аңа тиз арада ияләшә. Димәк, өскә менгәч агу бәрәңгедә калмый дигән сүз. Ә бер генә эшкәртеп тә бөҗәкләрне җиңеп булмаса, если, например, человек в 2, в 3, а были случаи, Шундый очракларны беләбез. 5-6 тапкыр эшкәртәләр, анда инде куркынычсыз пестицидлар да куркыныч дәрәҗәдә җыелырга мөмкин. Тик ул агу еш кына кеше организмына бәрәңгене ашаганда түгел, ә бакча эшкәрткәндә эләгә. Тире һәм үпкәләр аша үтеп керергә дә мөмкин. Кайберәүләр бөтен тәнне каплый торган кием дә, хәтта маска да кимичә эшли бит. ни дисәң дә агу инде. Бармысын куркынычсыз усуллар. для человека они абсолютно безопасны. Бүгенге көндә лаборатор шартларда йомыркасын һәм кортын ашый торган бөҗәктә үсешәләр. Ул Колорадо кыңгызы кебек үк Америкадан килгән Падизус исемле кандала. Менә бу турыда җентекләп беләсе килә. Бүген берничә төр файдалы бөҗәкне Россия авыл хуҗалыгы үзәгендә үрчетәләр. Айгөл Габдрахманова алар турыда хөрмәт белән сөйли. Безне кызыксындырганы менә бу кандала. Менә шушы кыңгызларны дип әйтим инде, чыгарырга кирәк булачак. Менә хәзер йомырка салу вакыты барачак Колорадо кыңгызының, бит менә шушы яйцекладка фазасы дибез инде без, шул фазада чыгарырга кирәк. Ни өчен дигәндә, менә алар безнең бик тире, алар безнең бик хәрәкәтчән, һәм аларга әлбәттә инде һәрбер җан иясенә хас булган бер эш ул да булса тукланырга кирәк. Һәм туклану чарасы буларак алар әлбәттә инде шушы кырткычларның йомыркаларын эзлиләр. Ул вакытта безнең алар иң ничек дип әйтим, 85%-ка кадәр эффект бирәләр. Бу бик нәтиҗәле сулга ошап тора. Хәзер кандаланы бакчага чыгару тәртибенә дә тукталыйк. Чыгасыз, алар тешләмиләр. Мин аны кул белән тотам, тешләмиләр. Кул белән дә була. Курыксагыз инде перчатка киеп, ягъни бакчага берничә урынга, берничә нуктада җибәрәсез. Анда ничек итәргә була? Әгәр куркасыз икән, куярга мөмкин кагаз саласыз да, берничә кагаз, бит ул кагазга менә, нәрсә күрәсез, алар нинди шук тибегендеме? Алар кагазга менүгә, кагаз белән берничә диагональ буенча куеп чыга аласыз. Йомырка фазасында инде без минималь күләмдә чыгара алабыз. Ул да булса нормасының 2 штук 1 квадратный метрга. Ә инде йомыркадан корт, ягъни личинка чыккач, падизусны күбрәк чыгару киңәш ителә. Дөрес, инде кыңгызга әйләнгән Колорадога файдалы кандаланың көче җитмәскә дә мөмкин. Тик бик зур булмаган кишәрлектә аларын гына кул белән дә җыеп алырга була. Аллага тапшырып, без дә кулланып карыйк әле бу ярдәмче бөҗәкне. Кем җиңәр? Анысын бәрәңге алганда күрербез. Һәм бу тәҗрибәнең нәтиҗәсен сезгә дә сөйләрбез. Яшырын батырын түгел, безнең шул машина узышы һәм ат чабышыннан башка ярышларны күргәнебез юк инде. Булган очракта да бездә башка төр чабышлар үткәрелми дип уйлый идек. Бар икән алар. Узган атнада Казан ипподромында понида йөрү һәм конкур кубогына ярышлар үткәрелде. Аны Татарстанның ат спорты федерациясе балалар өчен оештырган. Иң нәни катнашучы спортчыга нибары 3 кенә яшь иде. Балалар кубогына уздырылган ярыш мизгелләрен без дә күреп кайттык. Бәйгедән тыш монда ата-аналар һәм фермерлар өчен дә байтак мәгълүмат җиткерелде. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Иң кичкенәләр понида чыгыш ясый. Монда балалар нәни атка дөрес итеп утырып, аннан курыкмыйча аның белән идарә итәргә тиеш. Сабыйлар өчен бу зур эш. Татарстан гына түгел, бүгенге көндә монда Удмуртиядан килгәннәр, Киров өлкәсеннән килгән, Ульяновский өлкәсеннән килгәннәр. Менә безнең Татарстаннан да бөтен районнарыбызда булган мәктәпләрнең балалары катнашалар бу өлкәдә. Менә алынгы якта тезелеп киттеләр бәйрәм башланганда.
3 яшьтән алып, бүгенгесе көндә 18 яшькә хәтлек балалар катнаша. Балалар үзләре теләп, үзләре нитеп йөриләр шушы бәйрәмгә. Бик күңелле бәйрәм. Республикабызда бу безнең менә шундый зур масштабта 3-нче тапкыр оештырыла инде. Огромная благодарность руководству. Республика җитәкчелегенә ат спортын үстерүгә зур игътибар биргәне өчен рәхмәт. Бу өлкәгә зур акчалар тотыла. Менә шушы ябык манежга гына карагыз. Һәр төбәк тә мондый байлык белән мактана алмый. Ат спорты белән шөгыльләнергә теләүче балалар саны да елдан-ел арта бара. Нәни Златага 3 яшь. Бу аның беренче ярышлары. Казан ипподромындагы пони клубына инде 1 ел йөри. Йөзем исемле понины ничек тыңлатырга кирәк икәнен яхшы белә. Стукнуть ее. Ногой или рукой? Ногой. Немножко хлопнуть, да? Ага. Мәктәп яшендәге балалар осталыкларын зур атларга атланып йөреп күрсәтә. Монда биремнәр җитдирәк. Балалар билгеле бер тәртиптә төрле бийеклектәге киртәләр аша ат белән сикереп чыгарга тиеш. Тяжело это поднять лошадь в рысь. Бигрәк тә беренче вакытта атны рыска күтәрүе авыр. Ул вакытта үзеңдә берни белмисең. Кире борылып китәсләр килә шул чак. Аны камчы һәм рухи көч белән генә мәҗбүр итә белергә кирәк. Бу ярышлар инде 3-нче ел үткәрелә. Мәскәү кунагы Россиянең ат спорты федерациясе вәкиле Екатерина Бакеева әйтүенчә, биредә аларны оештыру да спортчыларның хәзерлеге дә югары дәрәҗәдә. Конный спорт всегда развивался в Татарстане. Татарстанда ат спорты һәр вакыт үсештә, биредә даими ат чабышлары үткәрелеп килә. Ә менә пони спортын үстерү белән күпләр мактана алмый әле. Миңа федерация вәкиле буларак яхшы күренә. Мондый парадларны хәтта Мәскәүнең барлык клубларында да күрә алмыйсың. Бу балаларның күбесе ат спорты буенча махсус мәктәптә белем алучылар. Казанда андый мәктәп инде күптәннән эшли. Шунысы мөһим. Һәрбер теләгән бала да, олылар да акча түләп ипподромда атта йөреп кайта ала. Ә спорт мәктәбе укучылары өчен мондый мөмкинлек бушлай. Раньше у нас даже был недобор. Элек балалар әз иде, мәктәп сайын ат спорты турында сөйләп, балаларны чакырып йөрдек. Ә хәзер күп киләләр. 200ләп гариза яза ата-аналар, ә без 50-60-ны иң күбендә 100 бала ала алабыз. Тик ат янына барып, сыйпап 10 минут йөреп кайту бер, ә чынлап торып шөгыльләнү бөтенләй икенче әйбер. Монда балалар атны үзләре җигәргә өйрәнә, чист тарталар. Һәр чыгыштан соң тирләгән атны хәтта юындыралар да. Ә бит төрле атның холкы да төрле. Йөргәндә хайван үзен төрлечә күрсәтә. Шуңа да спорт мәктәбенә кергән балаларның 1 ел эчендә яртысы гына кала. Если лошадь пойдет вот в галоп на тренировке, это... Әгәр дә ат күнегеләрдә кисәк дулап китсә, син аны тотып кала алсаң да куркырга мөмкинсең. Шундый хәлдән соң бер кызыбыз китте, ә икенчесен ат өстеннән чыеп төшерсә дә, ул спортны ташламады, шөгыльләнүен дәвам итә. Пони ярышларын күзәтүе рәхәт билгеле. Тик менә ул кадәр понины каян алырга соң? Ихтыяҗ булгач, аларны Россия буйлап эзләргә туры килә ди җитәкчеләре. Бәлки мондай пониларны үзебезнең Татарстанда үрчетә башларгадыр. Чем больше множится пони-школы, да? Понига мәктәпләр күбрәк булган саен ихтыяҗ арта сүздә юк. Аларның баш саны Россиядә дә күп түгел. Димәк, терлекчелек белән шөгыльләнүчеләр бу тормалларга да игътибар бирсә, алар өчен табышы булыр иде. Димәк, мондый спортны үстерүгә авыл хуҗалыгы зур ярдәм итә алыр иде. Әлегә Татарстанда пони үрчетүче бер генә хуҗалык бар диләр. Бүтәннәр моның белән кызыксынмыймы яки бөтенләй белмиләрме, әйтүе кыен. Бүген Айгөл Насыйбуллина арзанрак бәядән понилар эзләп Ростов һәм башка төбәкләргә барырга мәҗбүр. Авыл хуҗалыгы эшмәкәрләре бу хакта уйлансыннар иде. Язга кырышлары тамам. Инде игеннәр дә яшелләнеп үсеп килә. Нәкъ менә шул чорда күңел сабан туйларын көтә дә инде. Милли бәйрәмебезгә әзерлек авылларда узган атнада ук башланды. Аны кайдадыр сөлге җыю диләр, мәйдан җыябыз диючеләр дә бар. Күкмара районының Күкшел авылындагы сөрән салу мизгелләрен сезгә дә күрсәткәнебез булды. Анда яшь егетләр төне буе киез итекләр киеп бүләк җыя. Хәзер авылларда җигеп бизәргә атлар табуы да кыен диләр. Шулайдыр. Җигелә торган атлар калса шул ат җанлы агайларда гына бардыр. Бахбайларны хәзер күп авылларда мотоблоклар алыштыра. Әмма аларны да ат бизәгән кебек милли рухта бизәргә тырышалар. Милләтебез өчен анысы да бик мөһим. Быел тапшыруның иҗат төркеме Арча районы Кәчә авылындагы сөлге җыю бәйрәмендә катнашты. Өйдә дә тынычлык булсын, җирләребез хәвефсез хәтерсез яшәргә насыйп булсын. Каникулга да кайткан балалар да бар, шәһәрдән, авылда. Борынгыдан килгән гырыф-гадәт буенча сөлгене урам буйлап матур итеп бизәлгән ат белән җыйсалар, Кәчә авылында аны заманчалаштырганнар. Бүген авыл кешесенең алыштыргысыз беренче ярдәмчесенә әверелгән мотоблок белән җыялар сөлгене.
әмма аны нәкъ менә ат бизәгән кебек матурлаганнар. Хуҗасы Илнур Самигуллин тимер атын шушы бәйрәмгә берничә ай алдан әзерли башлый икән. Ел саен ниндидер яңалык кертергә тырыша. Быел әнә гармунчыга урындык та ясап куйган. Моны бер каян да карап ясамадым. Аналогов не существует. Вообще yok оны бер каяда. Мен үзем фантазия белән ясадым аны, тырышып. Илнур сөлге җыеп кына калмый, сабан туе ярышларында да актив катнаша икән әле. Ел саен гер күтәрүдә ул беренчеләр рәтендә. Ел саен гер күтәрәм. Беренче урын алам аны. Ничә тапкыр күтәрәсең инде авырлык? Үз 2 килограммны 40 тапкыр күтәрәм. 40. Район буенча да алам урыннар. Монда да безнең авылда ел саен беренчелекне Алайса көн саен нитәсең дә? Көн саен тренировкалар була. Сөлге җыйган көнне өлкән буында яшьләр дә, хәтта балалар да түземсезләнеп көтә. Олылар җырлап, моңланып күңел ача. Ә инде балаларның үз кызыгы. Хәзер балалар, кызым. Мә, сен сау булырсың, мә, утырта мә. Илгизә Шихабиева кичкенә авылдашлары белән сабан туе бәйгеләрендә катнашырга ярата. Кайбер ярышларда призлы урыннар да алганы бар икән. Быелгы сөлге җыюда аның өчен бик уңышлы булганы күренеп тора. Конфетлар җыйдык без. Җибдән җыйдык һәм безгә биргәннәр иде. Конфетлар. Мин бүген бик күп җыйдым, миңа бик ошады. Инде үсеп җиткән кызлар, егетләр озакламый зур тормышка юл тотачак. Кемдер укырга, калаларга китәчәк. Бу мизгелләр күңелле бер хатирә булып аларның хәтер сандыгында урын алачак. Менә монда кичкенә балалар җигереп йөри бит инде, без дә кайда кичкенә вакытта җигереп йөри идек һәм үзебезнең балачакны искә төшереп, шулай итеп, монда шулай күңелле чыгып йөрибез. Сөлге җыю ул сабан туеның борынгыдан сакланып калган бер башлангычы. Урам башыннан гармунга кушылып җырлаучыларны ишетүгә, хәтта сабан туена бара алмаган өлкәннәр дә аларны каршы алырга капка төбенә чыгып утыра. Яшьлекләрен искә төшереп, кайберәүләре яулык чите белән генә күзләрен дә сөртеп ала. Әнә шундый күңел төпкеләрен айкый торган ул безнең милли бәйрәмебез. Күңелле. Күңелле жаным караманы. Хайрат матур итеп диялар. Менә безнең Иннурыбыз карасин менә жаным. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә жаным. Исән сау кайткансыз диеме? Алла рәхмәт булсын. Менә җыллар гына киләсе елны күрергә ятсын. Һәрбер авылның аерым тарихы булган кебек, үзенә генә хас йолалары да була. Кәчедә дә бар ул. Май ахырында авыл халкы җыелып, тау башында дугалар кылып корбан чалдыра. Быел да әлеге гореф гадәтләренә тугры калып уздырырга мөмкинлек тапканнар. Ул безнең һәр елны үтә. Безнең авылда гына менә элекеге борынгы бабаларыбыздан калган гореф гадәт ул безнең авылда гына сакланып калган дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Менә мин нәни вакытта, бала вакытта әбинең итәгенә җитәкләшеп шулай төшә торган идек. Менә шул еллардан бирле ул сакланып килә. Әлбәттә, тыныч күңел белән бәйрәм итим дисәң, аңарчы планлаштырган эшләреңне башкарып өлгерү зарур. Кәче авыл җирлеге нинди кәеф белән каршы аласың быелгы сабан туен? Урамнарга сузган торбаларда сулар юк иде, суларны җибәрдек. Авыл халкы су белән тәэмин ителгән. Менә без шишмә кырыйларына күперләрне, ташлар җәйдерттек. Юл кырыйларын матур итеп шаба башладык. Авылны әзрәк кенә матурайта башладык. Иң мөһиме, ил көннәребез тыныч булсын. Бүген һәркем шундый теләктә. Хәрби бурычларын үтәргә киткән егетләребез дә исән-имин якыннары янына әйләнеп кайтсын. Менә шундый уй теләкләр белән милли бәйрәмебезне каршы ала авыл халкы. Без дә аларның теләкләренә кушылабыз. Ихластан, барыгызны да милли бәйрәмебез сабан туйлары белән котлыйбыз. Аның борынгы миллилеген, иштәлеген югалтмый саклап, киләчәк буыннарга тапшыра алсак иде. Исән сау булып, киләсе сабан туйларда да очрашырга насыйп итсен. Сабан туйлар мөбарәк булсын.